Узган атнада Саба Дулкыннары телерадио компаниясы журналистлары Питереш районы Кибеш авылында очрашуда булып кайтты. Дусларча җылылык белән сугарылган әлеге чарада Кырбаш авылы клубында эшләп килүче Нордуган фольклор коллективы да катнашты. Күңелле очрашу мизгелләре алдагы сюжетта. Олы юлдан борылып, урман кырлар аша 8 чакрым үткәч, тау итәгенә урнашкан Кибеш авылына килеп җиттек. Хөрмәтле дуслар, без бүген сезгә концерт белән килдек. Ул концертыбыз безнең Кырбаш авылы үзешчәннәренең чыгышлары белән аралашып барыр. Безнең үзебезнең журналистларыбызның чыгышларын карарсыз. Безгә сораулар бирә аласыз. Һәм безнең белән бүгеннән башлап сез бик шәп дуслар булырсыз. Мен бүген сезгә Саба районы муниципаль район башлыгы Рәис Нургалиевич Миннехановтан социаль мәсьәләләр буенча безнең муниципаль районда эшләүче Марат Рәшит улы Кәримовтан һәм барлык радио тыңлаучылардан кайнар сәлам алып килдем. Сезгә саулык, сәламәтлек, узын гомер, бәрәкәтле, мул тормыш теләп калабыз, дуслар. Кибеш авылында тырыш, уңган, сәләтле, керәшен халкы гомер итә икән. Алар безне бик зурлап, ипи-туз белән каршы алдылар. Кибеш авыл китапханәсе мөдире Мария Карасева авылларының тарихы аның данлыклы кешеләре белән таныштырды. Биредә 3 Россия чемпионы гомер итә икән. Иван Баширов, Александр Золин һәм Александр Дармидонтов. Туган якка багышлап авылдашлары Валентина Чукурумова язган шигырьне дә яңгыратты китапханәче. Оҗмахка тиң гүзәл җирем, туган авылым Кибеш. Җырлата да, елата да, сагыну җилләре тигәч. Шул вакытта беренче тапкыр спорт аренасына чыга. Таттрансгаз үз хезмәткәрләре арасында оештырган спартакиадаларда Александр Аркадьевич кышын чаңгы ярышында, җәен гер спортында катнашып, җиңүләргә ирешә. Беренчел уңышлар аны канатландыра. Ул гер күтәрү буенча җитди рәвештә шөгыльләнә башлый. Һәм район, республика, бөтен Россия турнирларында катнашып, һәр вакыт призлы урыннар яулый. Соңгы елларда Россиянең төрле шәһәрләрендә гер күтәрү буенча ярышларда катнашып, Александр Аркадьевич 6 тапкыр Россия чемпионы исемен яулый. Александр Аркадьевичның гер күтәрү буенча дәвамчылары улы Аркадий һәм оныгы Эмиль. Бүгенге көндә Александр Аркадьевич кадерле ир, яраткан әти һәм бабай булып Кибеш авылында гомер итә. Бит очрашуның төп сәбәпчесе дә нәкъ менә Александр Дармидонтов Дулкын радиосында барган тапшыруда табышмакка дөрес җавапны табучы. Менә Александр дәдәй безнең тапшыруда әйтте. Җавапны мин инде әйттем. Сез Александр дәдәйгерме миңа энекәштерме, әмма ләкин мин сезгә бүген шуны вәгъдә итәм. Мин шушы Кырбаш авылы кызлары һәм җегетләре белән сезнең авылга барып җитәм дим. Менә вәгъдәймәм диләр. Biz килеп җиттек. Сез чакыргач без дә килдек, ялындырып тормыйча. Александр дәдәйне йөрәк түзми күрмичә.
Şakri Ali sahnelerge kuri geli yakından, rahmet yavsun dedege, bizni yakın kurgenge. Kırbaş kireşinleri, bitreş kireşinleri, dostatu bulup yaşık biz alda bulgan günlerini. Бүләкләрне Кырбаш авылы клубы мөдире Надежда Черненко һәм Соба дулкыннары телерадио компаниясе директоры Әлфия Мөбәрәкова тапшырды. Александр Аркадьевичның тормыш иптәше Елена ханым үзе дә бик матур җырлый икән. Александр һәм Елена Дармидонтовлар Дулкын радиосының даими тыңлаучылары. Һәр даим Дулкын радиосын тыңлайбыз. Менә тормыш иптәшем иртә белән шуның белән уяна, кич белән шуның белән йоклый. Радио көне буе сөйләп тора. Көне буе сөйләп тора. Мин шунда радио янында эшләп утырадым, ул минем янга кирип утырды инде. Мин әйтәм, менә бүген мин беләм инде ишетәм, рекламаны ишеттем инде. Мин әйтәм, бүген кирешеннәр килгән, мин әйтәм радиога. Дим, әйттем, булда тыңлыйм инде шулай әйттереп, чу табышмак әйттеләр инде. Бу чыгып китте, телефонга звонить итте сразу. Номерны беләбез инде. Шулай әйтеп, сразу турыда килдек. Алдылар да жауабын да әйтте генімнен шулай әйттеріп. Бұл күтілмегенрәк килеп шықты. Күтілмегенрәк килеп шықты. И аннан соң инде Әлфия Галимжанына белдеру ясады инде тапшыруның ахырына тыңлап бетерергә. Шунда біз сезгә белдеру ясыйбыз дип инде нетеп. Шуны тыңлап утырдык без. Шулай килеп чыкты. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Вахапов фестиваленең алтын беләзек иясе Рисәнә Мустафинаның чыгышын тамашачылар көчле алкышларга күмде. Соба дулкыннары телерадио компаниясы хезмәткәрләре чыгышын да бик яратып, җылы кабул иттеләр кибәчлеләр. Şıp gelirken yanlarıma Arlar yavatın gına Көңілім сина aşkına Şıp gelirken yanlarıma Şenbe nurlu irtede, şiten boylarında gülege. Esmebike indir yağından, kaytıp kile kurşı avuldan. Esmebike, canım, ahiret, bu avulda sina ne kirek? Төрле уен конкурслар үткәреп тә күңелләрен күрдек тамашачыларның. Түгәрәк уены да уйналды.
Питрәш районының 7 Крешин авылында 1340 кеше гомер кичерә. Кибәш 2017 елдан бирле Питрәшнең Крешин оешмасын җитәкләүче Лидия Пронинаның да туган авылы. Ул Сабалыларга район башлыгы Илхам Кашаповның сәламнәрен һәм улы рәхмәтләрен җиткерде. Үзебезнең район хакимияте башлыгы Илхам Минханович Кашапов исеменнән һәм шәхсән мин үземнең исемемнән сезгә шундый җылы, матур, тулы эштәлекле концерт күрсәткәнегез өчен мин сезгә зур рәхмәтләремне җиткерәм. Питрәш районы ул Казан артында гына урнашкан, күп милләтле халык яшәүче бик матур районнардан санала дип әйтәсем килә. Питрәш районы менә күп милләтледән безнең үзебезнең район үзәгендә, мәдәният йортында, халыклар ассамблеясы представительствосы ачылып, безнең анда үзебезгә бүлмә бүлеп бирелгән, без анда үзебезнең киңәшләребезне киңәшләшергә, җыелышлар үткәрергә, безнең җыелырга бөтен мөмкинлекләр дә бар. Аннан соң безнең иң зур авылларыбызның Крешин авылларыннан безнең менә рядом гына Крешин Сәрдәсе авылы эшли. Анда Крешин авылы, Крешин Сәрдәсе авылы ул. Мин инде теге Крешин оешмасы җитәкчесе буларак бөтен авылны да әйтеп үтәсем килә. Чөнки анда тулы тормыш кайный. Беренчедән анда 9 еллык Крешин авылында мәктәп эшли. Икенчедән әйтәсем килә, республикада бердән-бер статус алып эшли торган ул бердән-бер Крешин музее эшләп килә. Бүгенге көндә анда иман нуры балкытып, анда ширкәү эшли. Шуңар күрә менә безнең менә шушы мәдәниятебезне үстерергә, безнең районыбызда бөтен мөмкинлекләр дә тудырылган һәм без аны бурычлы дип саныйм. Без һәрберебез булган традицияларыбызны, культурабызны яңартып, аны безнең киләчәк буынга тапшырасыбыз килә. Кырбаш авылы клубында эшләп килүче Нардуган фольклор коллективы белән берлектә куелган әлеге концерт Кибәш авылы халкы күңелендә җылы хисләр калдырды. Алай итеш булмасын, булай итеш булмасын, алай итеш булмасын, булай итеш булмасын, сындалыга монда калсын, гаеп итеш булмасын, гаеп итеш булмасын. Балтырыстанып касынарыстанда, балтырыстанып касынарыстанда, bizning ishimizda yashib, bizning ishimizda yashib,